Җиңүгә юл бик озын һәм авыр булды. Ул хисапсыз корбаннар бәрабәренә яуланды. Һәр йортка, һәр гаиләгә гомерлек кайгы-хәсрәт китерде. Кызганычка каршы мин бабаемны күрәлмәдем. Шуңа күрә әтием сүзләре буенча гына беренче рәтләргә ашарга ташыдырган булган ат белән шул ук атыш сугыш вакытында инде бомбежкалар вакытында берничә тапкыр атлары үлгән, үзе исән калган. Бомбежка вакытында мин инде дөрестән бабаем минем герой дип саныйм һәм үземнең балаларыма да шулай дип әйтеп киләм. Аксубай уртасында хәзер һәйкәл тора. Азат итүче сугышчы монументының авторы Ренат Гыйбадуллин. Һәйкәл бронзадан куеп ясалган. Бала күтәргән солдат автоматын аска төшергән. Бу җиңү символы. Һәйкәлләр, бронзамалар, ташмалар, алар һәр вакытта да үткән тарихыбызны, үткән вакыйгаларны искә төшереп торалар. Онытмаска иде. Һәйкәлләр, алар безнең үткәнебезгә һәйкәл, безнең батырларыбызга һәйкәл, безнең тормышыбызга һәйкәл. Сугышта катнашкан Николай Борис улы Гусев исеменә дә истәлек тактасы куелды. Җиңүче халкы була анда. Яраланып кайта. Аннан соң да 10 ел Аксубай районы эчке эшләр бүлеге башлыгы булып эшли. Ул бик дөрес кеше булган, дөрес хөкем иткән кешеләр арасында да, бөтен район халкы арасында. Менә инде ул мин үзем дә эчке эшләр бүлегендә эшләдем. Мин килгәндә ул уже пенсиядә иде инде. Но һәр вакытта безнең белән аралашып яшәде. Килә иде ул отделга, ничек хәлләр дип сораша иде. Безнең белән иҗади кичәләрдә катнашты, концертлар бергә куя идек. Ул шигырьләр матур сөйли иде. Хәтта җырлап та бирә иде ул. Бүгенге көнне әйтегендә полициялар булсак бездә алар 68 кеше, ул вакытта инде менә районда безнең ул вакытта зуррак булган. Алар 7 кеше эшләгәннәр. 81 елда, 82 елда Николай Борис белән күрешә тордык менә бу думда. Ул аучы да иде. Ул инде балыкчы да иде. Ул кыш көне китә иде, урманда ярата иде. Грузия дигән гембә тутыра иде инде хатына. Шуның белән кайтты, бөтен менә думалны шулай җәеп, бөтенебезгә күрешләргә кертәләр иде инде. Кызлар итә җылы якта, төркемнәре белән гел бергә, кызлар китә, ә без якын дуслар, сагынышып килдек күрешергә. Аксубай районыннан сугышка 10,800 кеше китә. Алар Мәскәүне, Ленинградны саклауда, Сталинград, Курск дугасындагы көрәштә катнашалар. 5100 кеше генә әйләнеп кайта. Алар арасында Советлар Союзы герое Григорий Романов. Кайткач колхоз рәисе булып эшли. Аның исемен йөрткән урам бар. Төрле чаралар уза. Хәер, бер генә сугышчыны да онытырга ярамый. Алар безгә шундый матур кояшлы көннәр бүләк иткәннәр. Бу бик зур. Моны сүзләр белән генә аңлатып бетерерлек түгел, әлбәттә. Шуның өчен без менә һәрбер көннең кадерен белергә тиеш. Һәрбер матурлыкка сокланып, гомер буе балаларыбыздан балаларга калырга тиеш. Менә шушы җиткереп калдырырга тиеш без шушы матур тормышның ничек безгә килеп җиткәнен. Әлбәттә бу менә әйткәнебезчә 26 миллионда 456 мең солдат булмасын. Әле аннан калганнары күп булмасын. Үз гомерләрен салганнар шушы матур тыныч тормыш өчен бүгенге көндә. Бит 1941 елның 22 июнендә Аксубай халкы бәйрәм итеп каршылаган. Ул көнне монда сабан туй була. Көрәш караганда тетрәндергеч хәбәр, сугыш башланганын хәбәр итәләр. Нәкъ менә бу урында 1941 елның 23 июнендә саубулашу митинги була. Әлеге ул вакыттагы авыл клубы яныннан беренче 10 солдат фронтка узатыла. Бу урынны да мәңгеләштерергә теләп, җиңүнең 75 еллыгына истәлек тактасы куйдылар. Сугышка китәр алдыннан биредә төшкән бер фотосурәт тә саклана. Булачак солдатларның өстендә иске мускы, аякта чабата, ә йөрәктә фашистны җиңү уты яна. Канычкыч сугышның 4 елга сузыласын беркем уена да китерми. Здравствуйте, уважаемые родители. Шлю я вам свой пламенный привет и всего наилучшего в вашей повседневной жизни.
Во-первых, я вам передаю, что я в настоящий момент жив и здоров. Менә бу хатның авторы Степан Петров. Биредә аның сугыш башланганнан алып, ахыргача язган хатлары саклана. Алар адресатка барып җиткәнче әллә ничә укыла, цензура аша үтә, сызыла, бозыла. Музейда шундый 20 солдатның хаты бар. Никадәр җимерелгән язмыш. Менә безнең сугыш ветераннары бүлмәсе бар. Анда инде безнең экспонатлар барланып тора. Һәм дә генерал-майор Адгамов безнең якташыбыз, Яңа Ибрай авылыннан Алмаз Махмутович, ул 45нче елда Мәскәүдә парад победа катнашкан. Былтыр гына Яңа Ибрай авылында Алмаз Махмутовичка бик матур итеп бюст куелды. Биредә генерал-майор Алмаз Әтхәмовның кителе дә сакланган. Музейда хәрби темага 750 экспонат тупланган. Шулай безнең музеебездә менә саклана мәктәп баланың букчасы. Сугыш вакытындагы инде ул андый букчада әле һәрберсендә булмаган, бик сирәк балаларда гына менә шундый букча белән мәктәпкә җыри торган булганнар сугыш вакытында балалар, сугыш балалары. Менә шундый ачлык, ялангачлык алып килә сугыш. Дәһшәтле, куркыныч хатирәләр. Илләребез тыныч, күкләребез аяз булсын. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Аксубай районы.